Внимание! Ихтибар! Әлхәмдүлилләх, Аллах дает, жена забирает. Хатыным bu видеоны караганда көлерінде. Кайбер моментлар төшереп калдырдык, кайбер моментлар әйтелмичә узды. Безнең илдә яхшы яшим дисәң, яраклаша белергә кирәк. Артистлар, кучерлар, фәхишәләр алар төрле җитәкчелеккә яраклаша белә. Без яши башлаганда гына ахыр заман булмасын иде. Минем тормышымда шундый бер этап булды. Мин театр училищесын тәмамлаганнан соң 2015 елның җәендә Мәскәүгә киткән идем. Продюсерлыкка укырга керергә дип, ВГИКка, целевое направление буенча монда мәдәният министрлыгыннан. Һәм төрле этаплар бар бит инде югары уку йортына кергәндә. Шунда яшәп торырга туры килде миңа Мәскәүдә. Берәр атна булсынмы ул. Ничектер бар бер Мәскәү минем өчен зур шәһәр иде ул вакытта. Ул бәлки хәзер дә шулайдыр. Дөресен генә әйткәндә, анда ни дә юк иде. Эштә булмагач, мин теге вакыт зак үтә иде. Вакыт зак үткәч, ничектер теге мин бу шәһәргә кирәкмим дигән шундый уйларда килгән иде. Ләкин вакытлар узгач, Мәскәүдә дә эшләп карарга туры килде. Зур җирләрдә Мәскәүдә яшәп булмас иде. Мәскәүдә менә шул акча эшләр өчен кыска вакытка гына кайтып килергә була дип уйлыйм, Мәскәүгә барып килергә. Булай мин Казаннан китмәс идем. Чөнки гомумән Татарстанда безнең тамырларыбыз, ата-бабаларыбыз да монда җирләнгән. Шуңа күрә Татарстан һәм Казан гомумән ул минем өчен бик кадерле. Бала чактан мин бик йомык идем. Бала чактан дип инде мин теге үземне 2 яшьлек, 3 яшьлек вакытымда хәтерләмим, бәлки ул вакытта мин шук булгандыр. Ул вакытта бит барлык балалар теге дөньяны өйрәнә, күзәтә, шустрый дип әйтик, менә минем үземнең улым бар, 2 яшь тула берса, аны да бик шустрый диләр, кызыксынучан, бөтен җирләргә керә, карый, өйрәнә. Кечкенә мәктәпкә килсәк инде, мәсәлән, 1нче сыйныфтан анда 5нче сыйныфка кадәр мин шундый күбрәк интроверт булганмындыр. Чөнки мин үземне хәтерләмим, теге чәчләп йөргәнемне, мин барысында теге бик җитди егет идем. Чөнки 17 яшь тулгач та миңа 25 яшь бирәләр. Хәзер менә 27 яшь тулгач уже миңа 40 яшь бирәләр. Чәчтә кыелгангадыр инде ул, белмим. Бала чакта күбрәк интроверт идем. Аннары мин ачыла башладым мәктәптә 6нчы сыйныфларда укыганда, 7нче сыйныфларда укыганда. Әни әйтә иде, син класстагы усал бандит кыз белән дуслаш дип. Бандит кыз белән дуслашсаң, күтәрелеп китәсең дибрәк, шундый фикере бар иде аның. Мин шулай эшләдем дә, бер безнең староста да булып алды ул кыз, аның белән дуслашып, теге дуслашып китеп, ничектер мин дә ачылып киттем. Әти белән дә, әни белән дә гел яхшы мөнәсәбәттә идем. Без бергә үстек дип әйтергә кирәк. Чөнки мин туганда аларга шулай ук 23-22 яшь тирәсе иде. Әти белән әнигә. Һәм без ничектер бергә үстек, һәм алга таба да менә бергә мәдәнияткә дә үзелешебезне кертәбез, журналистикага да. Ләкин менә 2 әйберне искә алырга кирәктер, бу бәлки тамашачыларга да кызык булыр. Без тулай торакта яшәдек. 2005 елга кадәр бурды бугай ул. 13 квадрат метрлык кичкенә генә бүлмә. Менә бу студияның ширеге генә дип әйтергә кирәк. Һәм ул вакытта бит инде үзегез дә беләсез, ул 90нчы еллар ахырында акча да юк иде. Ашарга да ибер юк иде. Алар миңа сөйлиләр, синең пособиең килә дә, уйлыйдык, сиңа сөт алыргамы, яисә үзебезгә ипи алып ашаргамы дип. Ләкин менә шуңа да карамастан, без теге тулай туракта үскәч, балалар да күбәйде. Минем ниндидер шундый бер начар ягым булган дип әйтик инде. Мин никтер әтинең кесәсеннән акча алып, чыгып китеп, егетләрнегә төрле газировкалар, жвачкалар алып, шулай сыйлый идем аларны, нәрсәгәдер чипсылар алып. Һәм әти моны белеп алды да, бик яхшылап мине каеш белән
ярды дисәк, каты булыр инде, биргәләп алды, в общем. Менә шул моменты истә калды. Әтинең менә миңа кул күтәргән вакыты шул иде. Һәм бу кирәк тә булгандыр, чөнки ул вакытта йомшаклык күрсәткән булса, белмим, нинди хәлләр килеп чыгар иде. Һәм икенчесе, мин 14 яшемдә монда баскет-холл янында бер кафе бар иде, аның исемен әйтеп тормыйм инде, реклама булмасын дип. Шунда эшкә урнашкан идем, гардеробщик булып. Официант булып урнашмакчы идем, администратор егет, сиңа кайчан 18 тула дип сорагач, мин әйткәч, шаккатты да, ни дигәне. Шунда яхшы гына эшли башлаган, бу төнге клуб иде ул вакытта. Һәм төннә китеп, шул эшләп йөреп, әти дә ничектер ачуланган иде дип әйтик, бәлки мине саклыйсы килгәндер, тол хатын йортында яшәмисең, эшләмә дигән иде. Һәм мин аны тыңлап эшләмәдем. Тыңлап та түгел, ул ничектер үзеннән үзе шулай кыелып төште, аның кафесы ябылдымы, хәзер инде түгел хәтерләмим. Ләкин ул вакытта мин анда эшләп 6000-ми, 5000-ми эшләп алган идем, 14 яшьтә. Минем нәрсәгә менә ул акча эшләүгә омтылышым булгандыр, ул шул ук нидән киләдер, теге акча булмаганлыктандыр инде бәлки. Яхшырак тормыш күрәсе килгәнгә, үзем теге әти-әнидән русча әйтсәк, зависимый булмас өчен дип эшләгәнмендер. Менә шул ике мизгел хәтеремдә бар. Булай гомумән мин әти белән дә, әни белән дә бик яхшы мөнәсәбәттә, бүгенге көнгә кадәр дә аерым торсак та, авылга килеп бергә кайтабыз, ниндидер чараларга бергә барабыз. Менә тиздән әти белән Ширмешән районына кайтабыз, анда конкурста әти жюри була. Әтинең үзенең правасы булмагач, мин шофер буларак йөртәм бөтен гаиләне. Шуңа күрә без гел элемтәдә, гел ничектер бер-беребезгә ярдәм итеп торабыз. Мин әти-әниләргә, алар миңа, киңәшләре белән без бөтенебез бер Казанда кайнагач, журналистика, чаралар, артистлык Казанда кайнагач, без һәр яңалыклардан хәбәрдар, һәм аларны түгәрәк өстәргә салып сөйләшәбез, хәл итәбез, бер-беребезнең фикерен тыңлыйбыз. Хәзер менә минем энекәшем дә үсеп килә. Үсеп җитте дип әйтсәк була, 17 яшь, Адымнар мәктәбендә укый. Ул да үзенең төпле фикерләрен кай вакыт төгәл әйтеп куя. Аның фикерләренә дә кулак салабыз. Ул да минем яхшы бер дус егетем бар. Без аның белән балачактан уйнап үстек. Айзат Талипов дигән егет. Олышордан авылында, ул күрше йортта яши. Дустым дип менә мин аны әйтә алам. Минем тугры дустым, төрле нинди генә авырлыклар очраса да, нәрсә генә булса да, гел элемтәдә ярдәм кулын суза, бик зур рәхмәт аңар. Булай дусларга, туганнарга килгәндә ул Ирхан Камалетдинов, Булат Закиров, Ленар Кыямов, Инсаф Закиров, Илдан Кыямов, Илфат Субханов. Менә алар бөтенсе әти ягыннан да, әни ягыннан да, алар без менә бер тирәдә тудык, бөтенебез туганбыз. Менә бергә үсеп, дусларым, туганнарым дип менә мин аларны әйтә алам. Дус дигән төшенчә бит ул шундый күңелгә якын бер интим әйбер. Ничектер теге менә син 3нче көн дуслаштың да, мәсәлән, гафу итегез, анда утырып эчтегез дә син аның белән, эчкәч теге исергәч, братан, дустым дип теге нитеп, любой момент шалтырат, киләм булышам дигәннәр ул дус түгел. Алар кирәк вакытта күтен борып куялар. Шуңа күрә монда дус төшенчәсе ул шундый. Менә минем яхшы, иң якын дустым ул Айзаттыр. Армия вакытын мин бик җылы хисләр белән искә алам. Мин театр училищесында укыган вакытта 2012-15 елларда егетләр кайталар иде, теге академия алып, мәсәлән, 1-2 курс укыдылар, академия армияга киттеләр һәм кире укырга кайталар иде. Күбрәк безнең театр училищесында кайткан егетләр, алар флоттан кайталар иде. Һәм сөйлиләр иде, кругосветный путешествиеларга чыга идек, корабларда бөтен дөньяны әйләнеп чыга идек дип. Бу ниндидер шундый бер романтик рух өсти иде. Һәм минем дә менә театр училищесында укыгач, теге артист булганга ничектер менә үземдә тоясым килде менә бу армияны. Уйладым да, 1 ел гына авыр түгел, күп түгел, кайдандыр булмаган акчаны кайдандыр алып военный билет сатып алганчы,
барып кайтайм дигән фикергә килдем. Һәм мин иң беренче чиратта Кремлевский полкка бармакчы идем. Преображенский полк дип әйтәләр аны, Мәскәүгә, Кремльгә. Анда медкомиссияларны уза башладым да, мине ФСБдә эшләүче капитаннар, абыйлар кире бордылар, мин аларның тикшерүен узмадым дип әйтергә кирәк. Ләкин аңа да карамастан, безнең комиссариат призывниклар белән яхшы эшли, һәрбер кешенең фикеренә колак сала. Без сине Кремлевский полкка алмасалар, бүтән элитный җиргә җибәрәләбез, элитный хәрби частька җибәрәләбез диделәр дә. Но менә мәсәлән Балтийскта корабльләрдә хезмәт итеп була диделәр. Ярар инде егетләр белән моннан һәр Казаннан килдек тә бит инде Калининградка кадәр монда һәр аерылып каядыр теге нигә китеп булмый, бүтән җиргә әйтәм. Ярар инде, әйдәгез алайсам, инде сезнең белән морской пехотага дип, морской пехотага җибәрделәр. 336-нчы бригада Балтийск шәһәрендә урнашкан 06-017 дигән войсковая часть. Һәм шунда килеп эләктем. Аннары Балтийсктан безне тагын Черняховскка җибәрделәр, школа молодого бойцаны узгач. Һәм бер дә үкенмим, чөнки без БТРларны Черняховсктан Балтийскка куганда да катнаштыганда без теге Калининград буйлап барган идек. Шулай ук иң истә калган әлбәттә ул хәрби парадта катнашкан идем Кызыл мәйданда Мәскәүдә 9 майда 2016 елны. Бу әлбәттә бик теге дулкынландыргыч, истә калырлык, горурланырлык әйбер. Чөнки күп кенә егетләр белән очрашырга туры килә, сөйләшергә, шулар темасына да сөйләшкәндә, күбесе әйтә, мин анда Йошкар-Олада хезмәт иттем, мин анда бүтән җирдә, һәм күбесе теге подвалларда утырган инде, анда нәрсәдер саклаганнар, ниткәннәр, һәм 1 ел буе бит инде подвалда утырып син бер нәрсә күрмисең, кызык та түгел. Һәм мин алай әйтмәс идем, мин монда беренчедән Калининградны күрдем, дуслар таптым шул ук, парадта катнаштым, автоматтан да аттык, парашюттан гына сикермичә калдым. Парашютка, потому что анда десантно-штурмовая рота бар иде, без вторая рота, без теге контртеррористический не идек. Шулай ук 2 айгамы, 1 айгамы без чыгып кирдек, нигә корабльләр белән хәрби учениегә, нидән Балтык диңгезеннән чыгып китеп, Ла-Маншларга барып җитеп, Франция, Англия ниләрен күреп, в общем, ул яктан мин бик бәхетле булдым, хәрби хезмәтем белән канәгать. Шулай ук татар командирлары да бар иде. Хәтта Гайфуллин дигән командир бар иде безнең ротада. Ул ни? Әниләр дә бит инде монда калды, борчылалар, һәм таяну ноктасынамы ниндидер тапшыруга интервью биргәннәр телевизордан. Бу интервьюны минем командирның әбисе күргән. Ул Оренбургтан икән. Әбисе күргәндә, каралы синдә Кыямов дигән җегет хезмәт итә ахыры дип шалтыраткан бу Гайфуллин Русланга, минем командирга ротаның. Гайфуллин чакырып алды да, син нәрсә шундый крутой малай мәллә ди инде, сине анда телевизордан сөйлиләр ди. Мәйтем, шулайрактыр инде, белмим. Менә минем әби сине Оренбургта караган ди. Шуннан без аңа белән дуслашып киттек. Аннары ярты ел хезмәт иткәч, икенче командирыбыз килде, ансы да Казан егете булып чыкты. Кирилл Шайдуллин дигән абзый дип әйтик, аның белән дә яхшы мөнәсәбәттә идек. Шул һәм әйтеп узырга кирәк, киң күләмдәге интервью булгач, тарихта калсын. 1941 елның 7 ноябрь парадында минем бабайның әтисе шул парадта катнашкан. Һәм туп-туры сугыш утына кирип киткән. Кызыл мәйданнан менә Сталин парад үткәргән булган. Кызыл мәйданнан бүтән илдән сугышчыларны җыеп, алар торжественный марш белән утка кирип киткәннәр, сугыш утына. Бу бит 41 ел сугышның башлыгына. Һәм аннары вакытлар үткәч, әтинең әтисе Әгъләметдин бабай телевизор караганда парад башлангач, туктагыз әле, бабагыз күренмәс микән дип карый торган булган. Һәм менә шулай килеп чыкты. Вакытлар үткәч, шул ук Кызыл мәйданда җиңүчеләр сафында аның оныгының улы җиңүчеләр сафында атлап узды, Кызыл мәйданнан атлап узды. Шулда менә бик истә калырлык, тетрәндергеч бер мизгел. Подвалларда саклап утыра торган армиядә кирәктер. Чөнки алар бит нәрсәдер саклый. Подвалларда сакласалар да, мин аны теге подвалларда дип әйтәм, үзем теге күп әйберне күргәнгә, алар да әлбәттә аларның да занятиялары буладыр. РХБЗ защиты, теге химический, автоматтан ату учениялары, марш-бросоклар, тегесе бусы. Әлбәттә төрле егетләр бар. Менә мин ярты ел хезмәт иткәннән соң яңа призыв килде бит инде безнең янга. Килделәр дә, командир бөтенесен чакырып сөйләшә, белешә, кем икән, каян икән дип. Бер егет кирде дә, тоже таза гына егет, метр 70 буйлыдыр инде. Басты да, теләп килдең армияга ди. Теге малай җыларга тотынды.
нормально түгел бит инде. Если син гомер буе әнеңнең итәк астында яшәгәнсең икән, син анда точно барырга кирәкми. Армияга барып син анда ирләр атмосферасын эләгәсең. Әлбәттә анда теге ярты ел хезмәт иткән дедовщина дигән әйбер хәзер беткәндер инде ул. Ул без хезмәт иткәндә дә әллә ни юк иде. Аңа да карамастан барбер син ирләр коллективына эләктең икән, үзеңне ничек куясың, шундый отношение сиңа да була. Шуңа күрә әгәр дә син анда гафу итегез маңкаңны агызып елап утырсаң, әлбәттә сине типкәлиләр, тегендә монда чүпрәк урынына буласың. Килеп ирләр белән ирләрчә сөйләшә белсәң, другой разговор. Монда кешесеннән тора. Әгәр дә син әзер икән, әгәр дә син үзең фикерең бар икән, армияга барырга була. Шуңа күрә егетләргә киңәшем куркырга кирәкми. Студент вакытлары минем бит ничек, мин мәктәпне тәмамламадым. Икенче гимназияны мин 11 классын тәмамламадым, мин 10 класстан соң училищега киттем, театр училищесына, һәм монда 4 ел укыдым. Аннан соң армияга китеп, менә хәзер Казан федераль университетын тәмамлыйм, журналистика бүлеген, соңгы 5нче курс. Һәм мин читтән торып укыйм. Ничектер менә студент тормышының рәхәтлеген күрмим дип әйтик инде. Чөнки мин хәзер үзем теге гаиләле кеше булгач, күбрәк эшләргә туры килә. Теге уйнап йөреп булмый. Театр училищесында укыганда әлбәттә ул рәхәт мизгелләр, анда миңа 16-17 яшьтә килеп кердем мин анда. Кызыклы мизгелләр иде, контроль дип әйтик инде, контроль юк иде. Мин анда йөргәндә безнең 2 бина, берсе Гоголь 2 урамында алар урнашкан, берсе төп бина дип әйтик, икенчесе дә төп бина, урам аша йөргәндә анда. Шулай йөргәндә ничектер теге лагерьдәге кебек хис итә идем үземне, теге монда баянда уйныйлар, тегендә кемдер курайда чиртә, кемдер актерлык осталыгын шарлый, кемдер жонглировать итеп утыра. Һәм үзең теге укырга автобусга утырып киләсең дә, тегендә монда йөреп ничектер менә шундый хисләр иде минем, теге театр училищесында уку авыр бирелмәде минем өчен. 3нче курста укыганда Резида Гарипова дигән режиссер, яшь режиссер, мине без барыбызда кешеләр дигән спектакльгә чакырды төп рольгә Тинчурин театрына. Ул Эрих Мария Ремаркның «Возлюби ближнего своего» романы буенча язылган инсценировкасы шуның спектакле. Шунда чакырган иде бу, әлбәттә, үзенә күрә бер зур уңыш иде. Миндә зур кызыксыну уятты театрга карата, драма артисты тормышына карата. Һәм менә шунда бөтен труппа уйнады дияргә кирәк, Тинчурин театр труппасы. Ул вакытта шуның белән истә калган да бу спектакль. Мин мәрхүм менә Наил Шәйхетдинов белән бер сәхнәдә уйнаган идем. Наил Шәйхетдинов ул әтинең якташы, Чирмешән районыннан. Олылар бит арабыздан китеп бара. Шуңа күрә менә мин шатмын шундый ылпат зур актерлар белән бер сәхнәдә уйнаганыма. Студент еллары шулай узды, укып, эшләп, көңел ачу вакытлары да булды, әлбәттә. Ул вакытта менә әйтеп узган дуслар дип сорадыгыз, Ленар Кыямов та Казанда укый иде, архитектурный университетта. Аның белән дә кичләрен очрашып гулять итеп йөрдек инде, студент тормышы шундый. Театрда актер булып эшләмим, чөнки театр актеры ул театр актерларын теге кимсетәсем, обижать итәсем килми. Театр актеры ул ничектер менә теге бәйдә торган эт кебек диекме соң инде, чөнки кайдадыр аны чакыралар кинода төшергә. Ул анда китә алмый, чөнки режиссер репетиция куйган. Кайдадыр концертка чакыралар. Менә мәсәлән, мин театр актеры ди, бүген минем анда Зәңгәр шәл спектакле. Спектакль хәзерләнәм, миңа шалтыраталар анда Кабминнан. Алло, Идел Илдарович, берсе көнгә шундый чара катнаша аласызмы, киләсезме алып баручы буларак? Мин блокнотымны карыйм, тәк берсе көнгә, монда Алабугага барабыз гастрольгә мәсәлән, китеп булмый. Шуңа күрә шул ягы да бар иде, һәм ничектер менә спектакльләрне 3 ел буе тәрҗемә итеп, мин күрә идем менә ул спектакльләрне актерлар бер генә ел уйнамый бит, алар аны еллар буе уйный. Һәм ничектер миңа калса, менә ул бикли сине ничектер бер аерым бер калыпка кертә. Менә шуннан шулай минем белән дә шулай булмасын өчен, төрле яклап үсәргә тырышыр өчен мин театрда эшләү юлын сайламадым. Мин гомумән эстрада артистына укыдым, драма артистына түгел. Шуңа күрә мин теге театрда эшләргә дә тиеш түгел инде үзенә күрә.
алайга китсә. Чөнки театрга алалар күбрәк драма бүлеген бетергән укучыларны, аларны менә Илдар Хайруллин өйрәтә, Фәрит Абыбекшәнтаев өйрәтә, Зөлфәт Закиров, шул ук Резида Гарипова, хәзер Марсель Махмутов та өйрәтәдер дип беләм драма курсын. Ә без эстрада курсы, без сәхнәдә, башка җирләрдә һәм безне театр училищесында укытканда да әйтәләр иде, эстрада артисты ул драма артистыннан бер башка өстенрәк булырга тиеш. Чөнки эстрада артисты ул сию минутны менә монда һәм хәзер импровизировать итә белергә тиеш. Сәхнәдә эшләсәң дә, ул бит драма артисты бар, бер режиссер аны ясый. Әвәли дип әйтегәндә, ул пластилин кебек булырга тиеш. А эстрада артисты ул жонглированиесен дә белергә тиеш, башкасында, конференция столыгында җырлый да белергә тиеш, бии дә белергә тиеш. Әлбәттә, драма артисты да моны белергә тиеш. Гомумән хәзер мәдәнияттә шундый синтез бара бит инде. Күп төрле булырга тиеш. Сценарий да язар белергә тиеш, сөйли дә белергә тиеш һәм башкалар. Кире фильмында мин күбрәк администратор-директор картины ролен башкарган идем. Ролен дип инде ул теге сериалдагы роль түгел, ә менә минем ул эшчәнлегем шул иде. Мин Мәскәүдән техниканы каршы алырга тиеш идем, монда урнаштырырга, колхоз базарындагы бандит егетләр белән сөйләшергә стоянкаларны, башкасы, тегесе, бусы, актерларны туры китерергә. Шуңа күрә бу минем беренче тәҗрибә иде, беренче түгел, икенче. Мин беренче тәҗрибә Пустота фильмында администратор булып мин булышкан идем, Павел Москвин дигән яшь режиссер егеткә. Монда Илсияр Дамаскин мине чакырды. Менә шундый проект бар, катнашасың килмәме, сиңа да кызыклы булыр дип мин бик теләп ризалаштым, чөнки дуслар белән эшләү ул күңеллерәк тә, җиңелрәк тә. Һәм шулай ук аннары эшли торгач миңа редактор вазифасын, ролен тапшырдылар кинода. Фәнис Җиһанша белән бер площадкада уйнаган идек. Шулай ук Мәскәү артистларына килсәк, Камил Ларин дигән безнең артистыбыз төште. Үзенә күрә бер тәҗрибә иде. Беләсезме, нинди генә син профессионал булсаң да, теге яки бу өлкәдә яңа туа торган яки башка кешеләр уйлап тапкан, башка кешеләр иҗат иткән әйберләргә каты бәреләсе түгелдер дип уйлыйм мин. Чөнки үз җилкәңдә эшләп карамасаң, әйтәләр бит менә кеше турында сөйләмә, аның аяк киемен киеп йөреп карамасаң диләр. Шуның кебек татар киносы нинди хәлдә? Төрле фильмнарның, төрле продукцияның үз тамашачысы бар. Һәм ул бүген булмаса да иртәгә булачак. Ул бит инде төшерелгән әйбер югалмый. Ул полкаларда турса да, аныгар бар әйләнеп кайталар, аны карыйлар. Шуңа күрә монда ничектер теге начар хәлдә дип әйтеп булмый. Гомумән менә сез яшь кеше, сез бик вау дип әйтмәс идем дип әйтәсез. Аны бит вау булсын өчен аңгар опять-таки акча кирәк, команда кирәк, шул ук актерлар кирәк. Актерларда ул бит театрда эшләү белән, театр актеры белән кино актеры ике төрле әйбер, ул бер аерыла. Монда шундый бер зур эшчәнлек алып барырга кирәк, һәм ул бер көндә генә туа торган әйбер түгел. Әлбәттә, сез әйтергә мөмкинсез, мин туганчыда ул кинематографистлар союзы булган дип, режиссерлар булган дип, мәсәлән, 90-нчы елны төшергәннәр, хәзер бит инде 2022 ел ни өчен шундый ук 90-нчы еллардагы кебек төшерәләр дип тә әйтергә була. Ләкин каты бәреләсе түгелдер дип уйлыйм, чөнки һәрбер нинең үз ние бар. Үз остасы һәм үз тамашачысы. Бүгенге көндә менә татар кино оешмасы да фильмнар төшерә. Без 41-нче ел баралары фильмны чыкты. Һәр менә яңа фильмны төшерергә керешәләр. ТНВда Ватан кинокомпаниясе төшерә, менә бер хәл дигән фильм, сериал чыккан иде, бик зур казаныш тапты, ул тамашачылар яратып карыйлар. Башка фильмнар да бар. Күп төрле булырга тиеш. Син бит гел теге аш ашап утырмыйсың, туйдыра, бәрәңге дә ашыйсы килә, бламык та ашыйсы килә, рис та ашыйсы килә, башкасында мачлы шорба да ашыйсы килә, бургер, цезарь да ашыйсы килә, һәм башкалар. Монда да шуның кебек, син телисең икән, без 41-нче ел балалары фильмын карыйсың, телисең икән бер хәл сериалын карыйсың, телисең икән Исәнмесез фильмын карыйсың, режиссеры Илдар Яхваров. Шуңа күрә алар булсын, эшләсеннәр, төшерсеннәр.
Беренче мәхәббәт бул һәрбер кешенең тормышында була. Минем тормышымда да булды андый хәлләр. Иде хәл. Ниндидер, менә кеше бит җырлар, музыка тыңлаганда, ничектер ул музыканы тыңлап, үзенең теге тормышында булган вакыйгаларга әйләнеп кайта. Минем дә андый булгалый. Ничектер авылдан килгәндә, авылга кайтканда исә зур расстояниеларга барганда, плейлистны кабызып куясың да, төрле җырлар рандомны барганда, бер җыр килеп китә дә, беренче мәхәббәтеңне искә төшереп ала. Андый вакытлар була. Әмма ләкин мин монда беренче мәхәббәтем кем булды, кайчан булды, нәрсәгә булды, ул сорауларга җавап бирмәм инде, әлбәттә, чөнки хатыным карыячак бу видеоны, ул бәлки көнләшеп куяр, бәлки беренче мәхәббәт булган мизгелдә очрашкан башка кызлар да ачуланыр, нишләп мин беренче мәхәббәт түгел дип, шуңа күрә без беркемне дә начар хәлгә калдырып обижать итмәбез. Минем беренче мәхәббәтем үзе кем икәнен белә. Шуңа күрә, әгәр дә ул видеоны караса, аңгар кайнар сәлам. Мин күп кенә интервьюларда әйтеп узганым бар, ничектер менә мин Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләрнең мине саклап торуын сизәм дип әйтергә кирәк. Мин менә берничә ел элек хыялланган булсам, президент чараларында катнашырга, правительственный хөкүмәт концертлары алып барырга дип хыялланып йөри идем. Нишләп мине шунда алмыйлар соң, менә идеаль эшләр идем, протокольный мероприятиеларны дип хыялланып йөри идем. Алланың рәхмәте белән 2018 елны мин кирип киттем. Ул эшчәнлеккә чакыра башладылар. Бүгенге көндә дә уңышлы гына эшләп киләм. Ничәдер ел элек хыялланып йөри идем, Мәскәүдә армиядә парадта катнашканнан соң, менә минем дә диктор булып парад алып барасы иде, парадта эшлисе килә, көр тавыш белән бөтен 1000 еллык мәйданында сөйләсе килә дип. Аллага шөкер, 2021 елны чакырдылар. Парадта эшләү мөмкинлеге туды, матур гына эшләдем. Уңышлы эшләгәнмендер күрәсең, бу елны да чакырдылар, бу елны да матур гына эшләдем. Бүтән ниндидер менә системага салынган, мин нәрсәдер турында уйлап кына куйсам, менә шуны эшләргә, менә булай булсын дип, ул шулай килеп тә чыга. Шул ук мизгелдә булмаса да, 1-2 ел булсынмы, 5 ел булсынмы, 3 елмы, 2 атна, 1 атна ул барбер килеп чыгачак Алланың рәхмәте белән. Бәлки Аллаһ Тәгалә минем ялваруымны ишетәдер, күрәдер, шуңа күрә мин шул әйтә идем, Аллаһ Тәгалә мине ярата. И шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә каршында да бик чиста, бик саф булырга кирәк. Чөнки менә сиңа бирелгән свежий, нулевый дип әйтәңдә, свежий җан, һәм шуны лаеклы рәвештә рухи яктан байытып үстерергә кирәк, яхшы сыйфатлар белән генә дип уйлыйм. Мин күбрәк халкым буенча наблюдательдер. Мин үзем теге ничектер ут эченә кирип китмим. Мин армиядә булганда да ничектер менә мин ни яза идем, дневник. Армиядә булганда мин элек тә яза идем аны. Армияга киткәнче дә кай вакытта, хәзер кызганчы шул вакыт булмаганга язып булмый. Лев Николаевич Толстой да бит дневниклар язган. Армиядә шуны яза идем, һәм менә мин ничектер күзәтүче идем. Үзем мин теге кирип китми идем. Бүгенге көндә дә ничектер теге упкынга кирмим дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә минем белән андый кискен моментлар булганы гомумән минем бер җиремне дә сындырганым да юк. Бармагымны да хәтта. Аяк, кул, кабыргалар, все свое. Мин бик теге ни, бала чактан менә ул шул интроверт булганнан киләдер, мин бик серьезный идем һәм бик ипләп кенә эш итә идем. Училищеда укыганда да Адилә Хайбуллина дигән киновед, бүген көндә ул атказанган мәдәният хезмәткәре Татарстанның. Ул да әйтә, Идел продуман дип, Идел стратег дип. Мин ничектер менә теге башта бөтен әйберне ничектер уйлап бетереп эш итәмдер. Шуңа күрә минем конфликтлы ситуациялар булганым юктыр. Эштә дә кешеләр әйтә иде, стратег теге ашыкмыйча уйлап бетереп эшлисең эшеңне дип, мәсәлән. Шуңа күрә бәлки минем менә ул конфликтлы ситуациялар булганы да юктыр. Ничектер бәлки мин шыма итеп аны узып китәмдер. Белмим, үземне анализлаганым юк, ләкин менә хәзер монда сезнең белән әңгәмә корып,
шул фикергә килдем диергә кирәктер. Мин 2010 елны Татар егете шәһәр күләм бәйгесендә җиңгәннән соң интервьюлар биргәндә киләчәктә нәрсә эшлисең килә дип сорыйлар иде. 2010 ел, хәзер безнең 12 ел узды уже менә как раз. Мин әйтә идем, Татарстаныбызның беренче президенты, Россия Федерациясының хезмәт герое Минтимер Шәрипович Шәймиев кебек татарларны дөнья аренасында танытасым килә, Татарстанны дөнья аренасында танытасым килә дип әйтә идем, интервьюлар бирә идем. Һәм бу уемнан бүген дә тайпылмыйм. Бүген дә үземнең эшчәнлегемдә, үземнең яшәешем белән ничектер Татарстан мәдәниятенә үзелешемне кертәм дип әйтергә кирәк. Һәм ниндидер менә минем шундый канда җитәкче ниләре уйный дип әйтергә кирәк. Безнең менә ике яктан да, нәселнең әни ягыннан да, әти ягыннан да җитәкчеләр бар. Завод директорлары, государственный советниклар, я булмаса башка бизнесменнар һәм башкалар. Һәм ничектер шуларны күреп үскәнгәме, нишләптер менә минем дә җитәкче буласы килә менә шундый бер кичкенә генә хыял бейимме соңында бер максат дип тә әйтеп булмый, шундый бер уй фикерем бар иде. Хәзер дә ул әзрәк шунда подсознаниедә каядыр күңел түрендә яши, күңелнең ерак пошмагында түрендә түгел. Ләкин менә бер тапкыр миңа Иннополиста эшләргә туры килде. Зур гына Россия хөкүмәтеннән дә әгъзалар килгән иде һәм безнең һәрбер министрыбыз кемгәдер беркетелгән иде һәм мин менә эшке кухнясын күреп алган идем. Министрлар менә шунда җыелганнар иде, ул ял көне булган иде, соңында менә анда костюм шалбарларда алар нитәләр иде. Сопровождать итәләр дип әйтегәндә Мәскәүдән килгән җитәкчеләрне һәм мин моны күргән идем дә буларның да бит эше җиңел түгел дип уйлап куйган идем һәм ул уемнан кире кайттым менә теге министр буласы килә уемнан, зур җитәкче буласы килә уемнан. Ләкин менә вакыт барыбер ничектер шулай күңел тарта дип әйтеп булмый инде, менә нәрсәдер бар. Шуңа күрә бер 10-20 елдан министрмы, директормы булып китсәм, бәлки гаҗәпләнәсе дә түгелдер. Шулай булып чыкса. Ләкин ни өчен шунда барасы килә? Чөнки шундый фикер дә бар минем, гомер буе концертлар алып барып, гомер буе спектакльләр, театрлар, киноларда төшеп булмый. Төпле бер урын табып, берәр җитәкче вазифада утырырга кирәктер дип уйлыйм мин. Гомер буе теге вак эш эшләп булмый дигән менә шундый бер уем да бар минем. Белмим, нәрсә булып чыгыр. Күп кенә җирләргә эшкә урнашканда бит ни кирәк? Высшее образование дипломы. Менә мин Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясендә эшләгәннән соң эшләп алдым да, декабрьдә менә оннан киттем, 21 елны. Үземнең резюмемны җибәреп карадым, күбесе менә сорый высшее образование кирәк диләр. Менә җәй көн Алла бирса, июнь ахырында алачакмын, бәлки бу интервью ул вакытта чыгар. Шул дипломны алгач, кешеләр белсә, минем высшее образованиедә бар икән, бәлки кайдадыр чакырырлар. Кем белә. Ну, иң зур теләгем әлбәттә әти-әниләр исән булсын иде. Иң зур теләгем шул, чөнки без хәзергә бүгенге көндә тырыша авылда йорт салабыз, киртә корабыз, тиздән Алла бирса акчалар керсә, мунча салырбыз дип өметләнәбез. Аның да рәхәтен алар да күрсен иде, безгә дә күрергә язсын иде. Шуңа күрә сәламәтлек ташламасын иде безне. Гомумән күп кешеләрне, чөнки соңгы арада менә бу пандемияларда белән бит инде үзегез күрәсез, статистикабыз да үзгәреп тора. Хыялларга килгәндә профессиональ яктан үсәсе иде. Хатынның да хыяллары өчен каршысына иде, аның да зур-зур опера сәхнәләрендә җырлыйсы килә. Шуңа күрә ничектер теге хыялланып ятып кына булмый, эшләргә кирәк. Шуңа күрә менә сәламәтлек булса эшләп тә булачак. Шуңа күрә иң мөһиме сәламәтлек ташламасын иде безне. Сәламәт булыйк. Хатыным турында әйтеп узганымча, бездә ничектер теге хатын кызларының башыннан миллиметрлап сыйпыйлар.
Әлләмәді, ләкин оңа да қарамастан. Хатыным белән ничек таныштым? Армиядан кайткан идем. 2016 елны кайттым һәм 17 елны Луиза Янсуар белән Резида Гарипова ишек спектаклен чыгарып маташалар иде. Мине чакырдылар шигырьләр укырга. Язучылар яңгырлы көн. Язучылар союзында репетиция чакырып алдылар. Мин армиядан кайттым инде да, бу 17 ел, бу да 17 елның язы булган иде бу. Әйе. Армиядан кайтып инде монда теге біраз теге аңлагач, кайсы нәрсә икән теге реабилитация узгач, ни теге акклиматизация узгач дип әйтик. Килеп кердем язучылар союзына, ишетәм җырлый сопрано. Кайсыдыр кабинеттан килеп тора тавышы. Мен кызыгы өчен әйтәм, тукта, ким җырлый икән моны дип ишекне ачтым да, гафу итегез, кая икән, ни дип сорыйм, репетиция. Гәрчә үзем Тукай клубында икәнен белсәм дә, әнә тегендә диләр, монда шул озын чәчле, хатыным бу видеоны караганда көлер инде. Озын чәчле, сөйкемле бер кыз җырлап тора. Ярар дип инде ишекне ябып куйдым, репетицияга кирип киттем. Аннары без беренче Углда куйдык спектакльне, аннары Камал театрында, менә Углда куйганнан соң ничектер мин ВКонтакте аның белән аралаша башладым. Ул вакытта әле Инстаграм бик популяр түгел иде. ВКонтакте аралаша башладык та ничектер, менә монда опять-таки минем теге клипмейкер, продюсер, директор ниләре туган иде. Мин бер Илһам Шакиров җырына клип төшермәкче идем. Матур гына кыз мәсәлән утырып тора, или ятыра матур күлмәктән бер клип бар, шундый чит ил клипын күргән идем мин. Просто бер кызны төшергәннәр, фоным Элвис Пресли җыры бара. Монда да Идел буе каеннарымы Илһам Шакировның идәрҗен шул ясамакчы идем, бер идеям бар иде инде. Шунда Сөмбелгә тәкъдим итмәкче идем. Шулай ничектер аралашып киттектән, аннары очраша башладык. Очраша башладык та берәр ел йөрдек, 2 ел. Аннары уйладым да, тәкъдим ясап тормадым мин аңгар. Теге воздушный змейлар, воздушный шарлар җибәреп, граффити белән асфальтларга язып, балконы төбендә серенадалар җырлап тормадым. Ничектер машинага утырды да бер көнне каядыр барганда әйтәм, безгә өйләнергә кирәктер инде әйтәм. Өйләнешергә дидем дә, ул да каршы килмәде кебек. Менә шуннан аннары пошло-поехало инде. Вот. Альхамдулиллах, Аллах дает, жена забирает. Вот. Сөйләштектән ничектер шулай өйләнешеп тә куйдык. Балабыз да туды. Бүгенге көндә дә матур гына яшәп ятабыз. Казанда, бер бүлмәле фатирда. Вот так. Гомумән бит без яшьләр барысында сразу телибез. Шул ук вакытта булсын дип. Анда мәсәлән тиз генә әкияти байып китергә, тиз генә мунча салырга анда, я булмаса башкалар. Анау бу алай булмый, кызганычка каршы үҗәтлек, хезмәт, тырышлык куярга кирәк. Һәм тырышлык, хезмәт куйдыганда гына аның син тәмен дә беләсең, кадерен дә беләсең. И үзеңә дә рәхәтрәк була, поэтапны менгәнгә. Менә бу шул теге сораулар сериясеннән менә үзеңнең беренче миллион алган көнеңне хәтерлисеңме дигән кебек. Әлбәттә син нидер чара эшләп сиңа 1 миллион китереп бирмиләр. Кемгәдер бәлки бирәләрдер. Ләкин син ул миллионны бар бер әкрен генә хаталар аша, тәҗрибә аша, ниндидер кешеләрнең фикерен тыңлап, ниндидер кешенең тәнкыйть сүзләрен тыңлап менәсең. Үз-үзеңне шулай төзисең. Татарстан дәүләт телерадио компаниясендә мин радио алып баручы булып эшләйдем, радиодиктор. Национальный отделның телевидениега генеральный директорның урынбасары булып килде Илнур Фәйзрахманов. Һәм ул миңа тәкъдим итте. Добрый день, Татарстан дигән передача ачтылар рус телендә. Әйдә шунда үзеңнең кешеңне сынап кара әле дип, ул беренче кеше иде миңа телевидениега юл биргән дип әйтик. Ул ноябрьдә булды буга ялгышмасам. 2018 ел булдымы, 17 ел булгандыр. 2017 ел. 16 елның көзендә армиядан кайттым.
Аннары мартта эшкә урнаштым 17 елны радиога, менә шулай эшли, көзгә таба телевидениега чакырдылар. Дулкынланмадым, чөнки напарницам Россиянең атказанган артисты Эльза Әхмәтҗанова иде, легендар алып баручы, күп еллар телевидениедә эшләгән ханым. Аның белән булгач, ничектер теге дулкынлану хисе юк иде. Һәм дулкынлану хисе булмагандыр, чөнки ул туры эфир булмагандыр минем. Хәзер кызганычка түгел хәтерләмим, мин менә шундый минусым бар инде, мин теге ничектер кайбер моментларымны тормышымда бик хәтерләмим. Нәрсә белән бәйледер бу? Менә шул вакытта кирип киттем телевидениега, һәм ул инде бер теге тәмен тоеп алсаң, артистлар да әйтәләр, менә сәхнәнең тәмен, теге сәхнә арты тузанын бер иснәсәң, авыр ничектер аерылырга аннан. Шунлыктан менә ТНВ-га да эшкә урнаштым, телевидениега. Анда алдылар. Бер дә үкенмим, чөнки телевидение ул нәрсә генә әйтсәләр дә, менә интернет заманы дип әйтәләр бит инде күбесе. Интернет заманы дисәләр дә, барыбер яшь кызлар, матур гына кызлар телевидениега ләкергә омтыла. Чөнки ни дисәгез дә, барыбер телевидениены кешеләр карый. Телевидениедә хәзер үзенең киң колач җәйде ул интернетта да бар. Шул ук YouTube'та, Rutub'та карап була, һәм башка социаль челтәрләрдә телевидениены бит аны барыбер теге карамасаң да, өеңдә телевизор булса, ашарга пешергәндә, яисә киенгәндә барыбер кабзып куясың син аны. Иртә белән эшкә киткәндә шул ук ТНВ-ны кабзырга була, шул ук Россия бер каналын кабзырга була. Төнне йокларга ятканда берәр кино карыйсың инде мәсәлән. Шуңа күрә телевидениеңдә аның үз көче бик зур. Һәм телевидениедә эшләүче кешеләрнең дә авторитеты, дәрәҗәсе киң һәм зур дип әйтергә кирәк. Чөнки менә шул ук ТНВ каналын алсак та, аны бит инде бөтен Татарстан карый, яшерен батырын түгел, аны районнардагы әбиләр, апайлар, бабайлар карый. Мин хәзер Татарстан дәүләт телерадио компаниясеннән киттем. Это ГТРК Татарстан, Россия 21, Россия 24. Бүгенге көндә мин ТНВ-да эшлим, телевидениедә. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Здравствуйте тапшыруын алып бара мин Светлана Звонарева белән пәнҗешәмбе көннәрендә. Һәм шулай ук рубрика алып барам. Мәдәни ярдәмче, культурный помощник дип ата, ул Мәдәният министрлыгы белән берлектә оештырыла. Мин менә ТНВ-га шул рубрика белән кергән идем. Аннары менә бер егет эштән китте дә, аның урынына мине алдылар. Здравствуйте тапшыруына. Шунда да эшлим. Әле без менә күптән түгел сөйлә дигән проектны тәмамладык. Казан мэриясе оештырган иде, Гүзәл Рәмзиловна. Без 20 остаз, сәхнә теле укытучысы, 20 мәктәпкә чыгып, 20 дәрес үткәрдек. 20 сәгать дәрес үткәрдек февральдән менә май башына кадәр. Балаларга татарча сөйләшергә өйрәттек. Татар теленә өйрәттек балаларны сәнгатьле сөйләшергә. Төрле күнегүләр бар. Әлбәттә, башта разминкадан башларга кирәк. Үзеңнең аппаратыңны разминать итәргә, ул да булса шторка вверх, вниз дигән күнегү бар. Мәсәлән, аска иренне. Бар ромбик, пятачок белән. Пятачок ясыйсың да, ромб ясыйсың өскә, кырыйга, менә мондый. Шундай. Төрле иреннәрне тешләп була, тел белән тешләрне этеп була арттан. Патриотизм турында сөйләгәндә, ничектер менә яшь буында аеруча, аның маңгайына бәреп патриот булырга кирәк, патриот бул дип әйтеп булмый. Патриотизм ул кеше үзенең тамырларын белсә, шуннан башлана. Үзенең гаиләсе турында белсә, әби бабасы турында белсә, ул әлбәттә патриот булачак. Шу әйтәләр бит, үткәнен белмәгәннең киләчәге юк. Безнең дә шулайрактыр дип уйлыйм. Ничектер теге менә үзем мин Казан шәһәре думасы каршындагы яшьләр парламентында әгъза булып торам. Һәм безнең дә менә төрле чаралар уза, үзебездә без яшьләр белән эшлибез. Шул ук патриотик тәрбия турында профориентацион очрашулар уздырабыз. Яшьләргә менә ничектер патриотизм дигәч, ничектер лозунглар күз алдына килә, һәм башкалар. Бу алай булырга тиеш түгел, ничектер менә уртак тел таба белергә тиеш. Һәм минемчә менә ул патриотизм урлыклары гаиләдә салына,
һәм кеше үзенең үткәнен белсә, аның киләчәге дә булачак. Гомумән, нинди генә вәзгыятьне алсак та, ул вәзгыять безгә кадәр дә булган. Бездән соңда булачак. Менә әби бабайлары без сөйли, теге вакытта булай булды, бу вакытта булай булды, бу җитәкче булганда булай булган иде, юк, бу җитәкче әйбәтрәк, бусы начаррак иде дип. Ул бер карасаң, шул ук әйберләр элек тә булган. Һәм хәзер дә бара, менә ул теге спираль буенча тормыш барган кебек, хәзер дә ул вакыйгалар бара. Моны ничек кабул итәргә, ул һәрбер кешенең үзеннән тора. Күп кенә вакыйгалар безгә кадәр дә булган. Һәм менә хәзер без дә аны сизәбез, шул эпохада яшибез дип әйтергә кирәк. Мин аның турында уйланганым бар. Менә тормыш вроде бы яхшылана гына башлады, эшли дә башладың, акча да керә башлады, анда өеңне салдың, менә ял көннәрендә шундай үтәсең, но менә пандемия бәрде. Бу килеп чыкты, теге килеп чыкты, мәсәлән. Шундый моментлар менә була. Кызганычка шул вакытта уйланып куясың, менә без яши башлаганда гына ахыр заман булмасын иде дип. Менә андый моментлар, уйлар миңа килгәли кайбер вакытта. Чөнки менә балаң туды, йөри башлады, үсә, син үсәсең, монда эшлисең, тегендә чабасың, рәхәтен күрәсең үзең иҗат иткән әйбернең, мәсәлән. Без публичный кеше булсак та, нәрсәдә булса әйтсәк тә, әллә ни үзгәрешләр булмый. Публичный кеше дисәк тә, без бит инде глобаль ниндидер теге йолдызлар, зур кешеләр түгел, үзебезнең кичкенә генә Казаныбызда гына кайный торган артистлар дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә малаем ничек тәрбияләнер? Тарих бит ул шундый әйбер, менә бит 90-нчы елларда яшәгәннәр, нәрсә ашатыйм, нәрсә ничек булыр икән дип үстергәннәр безне. Менә без үсеп җиттек, мин начар яшибез дип әйтмәс идем, мәсәлән. Минем малаем миңа караганда яхшырак яши. Дөрес, минем дә андый моментларым була. Мәсәлән, менә зарплата юк, концертлар юк, бер нәрсә юк. Малайның тоже пособиесе уже килми безгә. Әле ярый хатын менә эшли башлады, аңгар бер-ике тиен килергә мөмкин. Но минем дә андый моментларым була. Ихсанга малайыма сөт алыйммы 104 сум тора торганны, яисә бензинга салып 104 сумны таксовать итеп кайтыйммы, мәсәлән, условно. Андый вакытлар минем дә булгалый. Ләкин безне дә бит менә 90-нчы елларда ничектер үстергәннәр, бандитизм вакытында һәм башка вакытларда. Алар да уйланганнардыр, нәрсәләр булып бетер икән, ләкин тормышыбыз бит җайланды. Аллага шөкер. Минем улым менә без күргән михнәтләрне күрми. Опять-таки шул әбисе, бабасы аркасында, минем тырышлыгым аркасында ул общагада яшәми, индивидуальное отоплениелы двухконтурлы котел булган бер бүлмәле Мәскәү районы үзәгендә яши, дип әйтергә кирәк. Киләчәктә дә ничектер аның хәллек ягылып китәрлек начар хәлләр булмас дип уйлыйм мин. Һәм шулай шуны да әйтергә кирәк. Яшерен батырын түгел, Колчакның сүзләре, артистлар, кучерлар, фәхишәләр, алар төрле җитәкчелеккә яраклаша белә. Шуңа күрә монда теге минем турында да уйларга мөмкиндер, яраклаша белә дип, артист булгач. Кая китәсең? Менә Моргенштернның интервьюсын караган идем Дудьта. Миңа аның фикере шады. Бездә, безнең илдә яхшы яшим дисәң, яраклаша белергә кирәк ди ул. Ул безнең илдә генә түгел, бөтен яшәеш шуннан тора, дип уйлыйм мин. Шуңа күрә син теге туры сүздә булып, бер нидә генә барсаң, кешеләр дә синең белән аралашмый. Менә әйтеп уздыгыз бит, конфликтлы кеше түгел дип. Менә мин бу кешеләр белән дә сөйләшә алам, булар белән дә сөйләшә алам, ничектер аларны тоташтыра алам, менә коммуникабельность. Теге үз сүздә булып, Маяковский кебек турыга бәреп кенә җыри торган булсаң, үзеңнең дә абруең булмый. Ничектер, менә шулайрактыр. Бәхет дигән төшенчә бар менә, мәсәлән, ниме күп кенә кеше сорый, нәрсә ул бәхет дип, мәсәлән. Минем өчен бәхет ул менә
авылга кайткач, физик эш эшләп алгач, кич белән кояш матур итеп кызарып байыганда, кайын утынын ягып куясың да, кайын утынын ягып мангалың янып тора. Шунда син шашлыгыңны кыздырасың, чимәнкеңне чиертәсең, кояш бата, балаң чуып җыри уйнап, хатының чәчәкләр утыртып йөри су сибә, атаң яныңда утырып тоже чимәнке чиртеп утыра, нигә карап, энекәшең шунда йөри, әниең нәрсәдер эшләп йөри. Менә минем өчен бәхет шул. Бәхет һәм менә яшәү мәгънәсе. Аларның сәламәт булуы, аларның синең яныңда булуы, алар белән сөйләшә алу мөмкинлеге, аларны ишетә белү мөмкинлеге. Менә минем өчен бәхет шулдыр. Бәхет һәм яшәү мәгънәсе. Әлбәттә, яшәү мәгънәсе ул балалар дип әйтер күп кенә кеше. Һәм моның белән дә килешмичә булмый. Чөнки без алар өчен тырышабыз. Үзебезне ничектер үзебезне яхшыртабыз, алар хакына, алар яхшырак яшәсен дип, алар зур үрләр яуласын дип, синнән яхшырак булсын дип. Менә яшәү мәгънәсе шулдыр дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Мин гел хыялланып йөридем шундый ниндидер бер ачык интервью бирергә. Ләкин шуны да әйтеп узарга кирәк, кайбер моментларны төшереп калдырдык, кайбер моментлар әйтелмичә узды. Алар тамашачылар өчен дә сер булып калсын, һәм алар бәлки минем ел язмаларымда урын алыр, я булмаса минем белән бергә гүргә китәр.